MTV. Хайырлы сәгатьтә дуслар. Эфирда топ-клип тапшыру һәм аның алып баручысы мин, Рамил Шарапов. Ялып кына әйтәм инде, бүген оялчаннар турында сөйләшәбез. Җырчыларның тормышындагы оялып искә ала торган вакыйгаларны да барлыйбыз. Оялмый гына карагыз инде, яме. Киттек. Менә хәзер миңа чын-чынлап уят. Татар эстрадасының танылган җырчысы, сез яраткан Вадим Захаров топ-клип хит парадыннан төшеп кала. Урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып клибын соңгы тапкыр карыйбыз. Уралган авыл кичке рәхәткә керәсе килми, нинди күңелле өздереп уйный гармоннарыбыз, гөрли урамнар бәйрәм шикелле. Булды бар иде андый вакытлар, их сагындырып калды шул ерак. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Мин үзем бик оялчан кеше. Нык оялчан. Ләкин яңа клип премьерасы булганда минем кычкырасым, шатланасым, әллә ниләр эшлисем килә. Премьераны каршы алыгыз әле. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Хәзрәт, сезгә бер емешем бар. Әйтем, гыйманем. Я сөйлә. Хәзрәт, эшләрем дә әйбәт кебек. Гаиләмдә дә барсы да әйбәт. Тик менә күңел тынычлыгы юк. Ә синең авылыңа туган нигезенә кайтканың бармы? Соңгы арада ничектер жай чыккан юк шул. Күңел тынычлыгын, жан тынычлыгын акчага сатып алып булмый. Син жайын туры китереп, авылыңа кайтып кит. Авылыма кайтып килеш әле. Бу юл авылыма тоташа. Һәр адымы аның сер дөньясы. Сагышланып калам, очрашсак. Әйдәгез балакайларым, авылга кайтып килик әле. Җәйләр җитсә җиләк пешә, каенлык табылында. Җиләк кебек кызларына гел саклана уемда. Каенлыгым, каенлыгым, кояшлы урамын арым. Шул кояшлы урамын арыны бер генә урамадым. Каенлыгым, каенлыгым, кояшлы урамын арым. Кояшлы урамын арыны бер генә урамадым. Рамил, машинам кая? Каенлыгым яшь картыңа дәва хәйри чишмәсе. Туган җирдә без бәхетле, килми синнән китәсе. Каенлыгым, каенлыгым, кояшлы урамын арым. Шул кояшлы урамын арыны бер генә урамадым. Каенлыгым, каенлыгым, кояшлы урамын арым.
Шул кояшлы урамын араны бер генә урамады. Әби бабай нигезенә кайтасы килеп тора. Канат чыгарган кышлары күп, туган яклар чакыра. Аянлаган, аянлаган, кояшлы урамын арым. Шул кояшлы урамын арыны бер генә урамады. Аянлаган, аянлаган, кояшлы урамын арым. Шул кояшлы урамын арыны бер генә урамады. Аянлаган, аянлаган, кояшлы урамын арым. Шул кояшлы урамын арыны бер генә урамады. Аянлаган, аянлаган, кояшлы урамын арым. Шул кояшлы урамын арыны бер генә урамады. Шул кояшлы урамын арыны бер генә урамады. Бер генә урамады. Шул кояшлы урамнарыны бер генә урамадым. Бигез рахмат, хәзрәт. Кайтып килдем мин авылыма. Рахмат, булдыргансың аны. Лилияна Ирназарова өчен бу сорау бик актуаль булып чыкты. Әле бер көнне генә балачакны искә алып, бигрәк шук бала булганмын инде дип утырдым дип килеп сөйләде ул. Ләкин ул вакыйгаларны миңа сөйләмәде. Оятсыз син. Күңелләрем мөлдерәмә, сагышым сыймый җанга. Күңелем шаркышмый, ашкына синең янга. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым Sensiz nişek kına sensiz iken ömür yılların ötü. Saksık bulup görünem min, Kırasın düşlerime. Sağındım min, bek sağındım, sağındım nihal idim. Sensiz nişek kına sensiz iken ömür yılları
Sağınıvam şikten aştı Yılımda jırlıyım mene Şuşu yakta dünyalarda Kirek mine sin gana Sinsiz nişekene Sinsiz iken ömür yollardan öteyim Sağındım min bek sağındım Sağındım nihal edeyim Bir haberine yirkemsin seni Sağındım canım Sansine kopmak Kişini rəncitiрлік ғамәл işlesem, söz eytip öpkeletsem de oyalam deyip sözün başladı Rüstem Galiyev. Səhnəyə шығып oyala тұрған vaqtlar ötdi indi deyip qoşuldu Leyla. Oyalçan bulmağan Leyla hem Rüstem Galiyevlar sizдің ekranlarda. Senin aşık bir yarın Elle koydum seni soylar idim Eytir idim ol bitsin canım Merhamette parlı kanadımsın Tengrim seni sevip birgenedir Suluşunda yeşim her seğedim Senin üçün yanam kıyam gel Oylamayışa turgan minutum yok Anlat almayım canım halatin Yaratırga bari bulduralam Eminim yok başka seletin Merhamette parlı kanadımsın Tengrim seni sevip birgenedir Suluşunda yeşim her seğedim Senin üçün yanam kıyam gel Merhamette parlı kanadımsın Tengrim seni sevip birgenedir Suluşunda yeşim her seğedim Senin üçün yanam kıyam gel Yollarıma nurlar düşedin de Kuşak jeyip çıktın karşıma Yaşın bugün siyu nazlarında Rahmetlimin sina barsına Merhamette parlı kanadımsın Tengrim seni sevip birgenedir Suluşunda yeşim her seğedim Senin üçün yanam kıyam gel Merhamette parlı kanadımsın Tengrim
ömrüm seni sevip birgenedir. Suluşunda yaşım her saatim, senin üçün yanam kıyamegin. Suluşunda yaşım her saatim, senin üçün yanam kıyamegin. Башкортстанның ат казанган артисты Әнвәр Нургалиев үзен бик оялчан дип белдерде. Җырчы үзен мактаганнан да ояла икән. Шуңа күрә, дуслар, мактамый гына аның кочаклама яратмыйча клибын күрсәтәм. Мактамагыз. Я, бүген кем? О, кызлар шәп, кызлар шибәр. Үбешү, күрешү, очрашулар туйдырды инде. Нәрсә тәкъдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче хәтле уйнабыз. Үзләрен күп кебек, бигрәк матур бүген бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде. Хәзер бүтәнгә синең башың булды. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең. Гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам. Бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча. Бу юлы озаграк булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйнамый. Яргалама, кочаклама яратмыйча, яратмыйча кочаклама. Кызлар булды. Бүген иртәгә мәхәббәт аңлатачак. Ничек шулай булдыра алдың? Авыр булмады. Belek şikelle, kup
Şeşpiyirden şayartıp Şeşkeden şeşkege Mehabet taratıp Şeşkeden şeşkege Mehabet taratıp Yaratan demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Yaratan demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Öpme cansızlarına Minutlu hislerden Aşı yaşlar tama Gayipsiz gözlerden Aşı yaşlar tama Gayipsiz gözlerden Yaratan demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Yaratan demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Mini de bexitsiz İtirge uylama Yürek hissim bilen Sen minim oynama Yürek hissim bilen Sen minim oynama Yaratan demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Yaratan demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Yanıma gelmesin Yanıma gelmesin Firuze Париж бала шақта болған вақиғаларын еске алды. Дос қызымның ойыншықларын жиып алып қайта едім. Әти әне мені нық ұрышты, шуна берлік шәй біріне тигенім жоқ деп ғырурланып әйтті Фирузе. Ең мұхимі бұл қабатланмаған. Молодец. Сен қалдырған сүйеу, әрмей көкірек
Нәркиз Зиннатуллин. Бірімізді фәрішті түгіл, ұялырлық вақытлар да, елмайырлық вақытлар да бар. Барысы да өзімнікі, ләкин сізге сейләмем деп сейләді Нәркиз. Ей, ұялшам. Сағынам, көрем деп яныңа талпынам, уйларымда хаман яныңа, ұшар қыштай қанат қағынам. Телефоннан хәбәрләр көтәм, қавышулар мен үміт етәм. Сенсіз өткен күнім яман су, Әғімірлер гүйе ағым су. Яратам сағынам мен сені, қайт инде яныма, қайт инде. Жиһанны түріп ал мыңнарға, яз келді, яз келді, яз келді. Сағынам, яратам, яратам, қайтып кірірсің дә ерақтан. Егіріп келіп қышып сүйермін, сені үзліп күттім дейермін. Yüzüңе назлы жел болып мен, қияш нұры болып яғылам. Қиялымда хаман-хаманда, артларыңнан сенің тағылам. Менің бәктім үшін сен туған, сенен башқа тұрмыш юқсыман. Davıllap alamda bir tınam, ufukta taralır oktıman. Yaratam sağınam min seni, qayt indi yanıma, qayt indi. Jihanı türüp al mыңнарға, yaz kildi, yaz kildi, yaz kildi. Sağınam, yaratam, yaratam, qaytıp kірірсің дә ерақтан. Yügürüp келіп қышып сүйермін, сені үзліп күттім дейермін. Şiğinden aşağı, seni uylap tağlarım ata. Bələm tuyam sizem şatlanam, tizden möne siyeklim qayta. Ulu yolda minem күзләрем, көп жиылды сөйләр сүзләрем. Сен болғанда мен бит бәхетле, уртак итек шушы бәхетне. Яратам сағынам мен сені, qayt инде яныма, qayt инде. Жиһанны түріп ал мыңнарға, яз келді, яз келді, яз келді. Сағынам, яратам, яратам, қайтып кірірсің дә ерақтан. Yüгіріп келіп қышып сүйермін, сені үзліп күттім дейермін. Келесі резидентіміз автор башқарушы Фирүзе. Оның тұрмышында ұяларлық вақиғалар болмаған деп санайды.
бәлки ұялырлық ситуациялар болғандыр да, ләкин ол өзі ұялшан кіші түгіл. Мәне шулай да болырға мүмкін. Урал һәм Азалия Рашитовлар топ-клип хит-парады буйлап, жырлап кына баралар. Синдип, синдип, синдип. Тавышлар юлларга онытмагыз.
сагылган чакыларда Йолдызларга карык дие Бик сагылган чакыларда Синдип, синдип, синдип Синдип дибә минем йөрәк Синдип, синдип, синдип Чөнки син миңа кирәк Синдип, синдип, синдип Синнән башкаларны күрмим Синдип, синдип, синдип Синең кебекләр сирәк Синдип кенә тибә йөрәк Синдип өзелә үзәк Барлап гомер итәр өчен Син генә миңа кирәк Барлап гомер итәр өчен Син генә миңа кирәк Синдип, синдип, синдип Синдип тибә минем йөрәк Синдип, синдип, синдип Чөнки син миңа кирәк Синдип, синдип, синдип Синнән башкаларны күрмим Синдип, синдип, синдип Синең кебекләр сирәк Синдип, синдип, синдип Синдип тибә минем йөрәк Синдип, синдип, синдип Чөнки син миңа кирәк Синдип, синдип, синдип Синнән башкаларны күрмим Синдип, синдип, синдип Синең кебекләр сирәк Марат Шайбаков нык ыялчан кеше икән. Кичкенә вакытта әби бабайларга кунакка баргач, тәм-тым сорарга ыялып, чәй эчмичә дә кайтып китә идем дип көлеп сөйләде Марат. Җырчы хәзер дә шундый ыялчан. Тамашачы залыннан җырчыларга чәчәк бирергә ыялам дип елмайды ул. Марат, ыялма, чәчәкне сиңа бирергә тиешле. Җыйныдың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар, бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмас баралар, минем күк яратмас, үзелгән аралар, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, хушлашып китәрбез, син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында, сагынып
sargayıp, üzülüp yalganıp, ömürler öterdiz. Arranı özerge izleme yolların, bulsa da başkalar. Olar min bolmamın, min bolmasılar olar. Minimi kök yaratmaz, üzülgen oralar. Yanıdan yalganmaz. Biz ayrılışırga bulduk. Habat öttü babay. Yılama yılıysın, sen şulay tiledin. Min birgen bəxtinin qadrin bilmedin. Dünyada yarlar köp, sina da mina da. Sen bulması ol mina, ol bulma. Соқлағаннардағына мәхәббәт соқлана. Arranı üzerge izleme yolların, bulsa da başkalar. Olar min bulmamın, min bulmasılar olar. Minimi kök yaratmaz, üzülgen oralar. Yanıdan yalganmaz, üzülgen oralar. Yanıdan yalganmaz. Юлия һәм Илнар Кыддусовларның берсе Оялчан, икенчесенә Диңгез тубыктан. Оялчаны Юлия. Кеше янында чыгыш ясау минем өчен утлар, сулар кичү иде дип сөйләде җырчы. Ләкин Илнар янәшәмдә булса, бер нәрсәдән дә оялмыйм да, курыкмыйм да дип өстәде ул. Курыкма да, оялма да, ә без курыкмыйча сезнең клипларыгызны карыйбыз. Жиңел тарта бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Әйдә Кыддусовларны чакырабыз. Әйдә. Uzun durmalı yıllarda zor tayanış paratlar. Aşıklarga bəxet üçün kirek bit par kanatlar. Aşıklarga bəxet üçün kirek bit par kanatlar. Tau mingəndə nıqlı terek bir-birsine paratlar. Bakıb yaşar üçün kirek hər kimgə par kanatlar. Yazmış yürüdek işini yırak yaklarga. Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda. Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda. Tau mingəndə nıqlı terek bir-birsine paratlar. Balkıb yaşar üçün kirek hər kimgə par kanatlar. Tau mingəndə nıqlı
яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Динара Рәхимова фикеренчә, аялу начар сыйфат түгел. Үзеңнең гаебеңне тану да бик яхшы әйбер дип сөйләде Динара. Үзе ул юкка барга аялып, йөри торган кеше түгел икән. Молодец, Динара. Әлі күптен түгіл генә хит парадыбызға келіп кірді де, енді бірінші үшлікте
Марат Яруллин Ләйлә клибы белән 3-нче урынны яулый. Котлыйм, брат. О, Яруллин. Хәрле көн, исәнбез. Профессор, мөмкинме? Гай битмәгез, бүген дә соңга калдым. Мөмкин. Но бүген нәрсә булды дип әйтерсең? Гашик булдым. Уважительная причина. Утыр. Сәхнәдән бер китеп, кирегә килеп, шу кадәр уңыш. Ринат Тәтей, беләсезме ул нишләгән? Сезнең тавышлар ярдәмендә
Топ клип хит парадының икенче баскычына менеп җиткән. Синең хакта клипы моңа лайык. Карыйбыз. Инде күптәнге традиция буенча беренчелек кемдә? Дөрес, Азалия Зиннәттә. Җаныкаем клибын карыйбыз.
тормышыма рәхмәт укыйм Ходаема. Сине мин гөл ышатам кояшка, син баһадир батыр шыныр тормыш диңгезләрең илле капитаным. Кагаласым минем килә синең көчле иннәреңә. Синең янда сайрар булбулам, синең янда мин шатлыкка тулам. Ачулансам көнләшсәң дә сине үбәсем килә, бару юлны беләсем килә. Моңа күңелдән түгелә, бәхетем ул син генә, җаным аям кирәк син генә. Син тылсымчы алтын балыгым, айнар кояш салкынайым. Эчәр суыр көн сулар һавам, синең шифам дару йөрәк давам. Ачулансам көнләшсәң дә сине үбәсем килә, бару юлны беләсем килә. Моңа күңелдән түгелә, бәхетем ул син генә, җаным аям кирәк син генә. Син генә минем йөрәгемдә, падишаһым, барсигым минем. Син генә минем йөрәгемдә, падишаһым, барсигым минем. Ачулансам көнләшсәң дә сине үбәсем килә, бару юлны беләсем килә. Моңа күңелдән түгелә, бәхетем ул син генә, җаным аям кирәк син генә. Ачулансам көнләшсәң дә сине үбәсем килә, бару юлны беләсем килә. Моңа күңелдән түгелә, бәхетем ул син генә, җаным аям кирәк син генә. Менә шулайрак. Уялып нитеп тормадым, нәтиҗәләрне чыгардым. Инде нишлибез? Сау булашабыз. Покалар.